Радиопрограмма «Радио Болгар» Болгар радиосы зарегистрирована Роскомнадзором Российской Федерации под номером ЭЛ номер ФС 77 793 40 радиослушателям старше 12 лет. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям. Топшыруу 12 яштан өлкөнөрөклөр үчүн. Сахнадаш, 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 айныр белән сахнадаш, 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 айгөл белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Дүшәмбе кичке сәгать 9 булып китте. Сез Болгар радиосын тыңлыйсыз. Корыйда аласыз, рәхим итегез Болгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркеменә. Һәм шулай ук инде дуслар, караган, тыңлаган тамашачыларыбыз, тыңлаучыларыбыз безне күрәләр әлеге минутларда. Болгар радиосы студиясында мин үзем генә түгел, һәр вакыттагыча студиябездә кунак бар. Татарстанның атказанган артисты, композитор, автор, башкаручы, режиссер, сценарист, белмәгән эше юк, белмәгән һөнәре юк. Ләйсән Махмутова студиябездә кунакта. Исәнме, Ләйсән, хәерле кич. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хәерле кичләр сезгә барыгызга да. Син шул кадәр свежий, ял иткән кеше кебек хис итәм әле, карап торам мин сиңа. Теге ел кыштан чыкканда бит без талчыккан булабыз, димә, син нишләптер гел теге ял иткән кешегә охшап торасың. Ләйсән, күрнәдер, наверное, только чөнки әллә ял иттеңме? Ял иттек. Быел ниһаять җәмәгать 7 ел узгач, мин ниһаять диңгезгә барып җиттем бит. Туктале, Ләйсән. Кеше җиң сызганып, мәш килеп эшләп йөргәндә нинди ял итү инде бу? Син беләсеңме, без ел сайын эшлибез, һаман эшлибез, һаман нәрсәдер чыгарабыз, ниндидер спектакль, ниндидер концерт, әллә нәрсәләр һаман китеп булмый. Монда ниһаять минем тыныч Бераз гына сиңа мөмкинлек булды. Мәйтәм, мәйтәм. Әле анда бит әле гафу ит, нигә барганда кеше юк. Отпускага менә шулай шалт кына иттереп алырга. Әлбәттә, инде Мин берүзем куркам. Эш уртасында, эш вакытында. Вдруг бүтән җиргә чыгып китсәң аннарсы. Тәле, Ләйсән, кая бардың? Бик ерак бардың белле? Ирак дип инде бик ола еракта түгел инде ул, конечно, теге Вьетнам якларына. О, бик якын икән, 9 сәгать кенә очасы. 10 гына. 10 гына очасы. Ләйсән, көнләшеп утырам инде менә хәзер син чынлап та күзләрең яна, ял иткән кеше. Менә артистка ял кирәк, әйме? Гомумән адәм баласына ял кирәк. Син беләсең, мин, конечно, ял иттем, ләкин без кайткач сразу гастрольгә киттек. Шуңа күрә ул ял иттем, итмәдемме? Әле ул самолетларда тавышларны бетереп, гастрольгә барып, булмаган тавышлар белән җырлап, биеп кайттык менә. Аның каравы энергия туплап кайткансың. Ошадымы Вьетнам? Бик ошады. Кара, бер Бик җылы, бик рәхәт, нәрсә теге күңелгә ятышлы бәяләр безгә караганда түбән. арзанрак. Шуңа рәхәтләнеп ашадык, иштек. Менә аларда бар әйбердә менә теге төсле, Аларда гел ниндирәк халык игътибар иттеңме? Аларның мәдәниятенә, сәнгатенә игътибар итеп йөрдеңме? Гомумән, билгеле инде диңгезгә ял итәргә баргач диңгездә генә булалар, әйме? Шулай да игътибар итәсең бит инде ул культураларына, аларның ниндирәк халык икән монда дип. Бик матур, искиткеч, андагы теге, аларның әлбәттә инде бүтәнчә ул бит. Кычкырып сөйләшәләр инде алар. Буддизм, алар инде кичкенәләр генә барса да, мин анда да Гулливер шикелле менә шулай бик добрыйлар ничек әле татарча? Шундай добрый була инде. Добрыйлар кичкенә. Яхшы күңелле кешеләр. Безгә рәхәт булды. Безгә бик күңелле, безнең үз компаниябыз булды, шуңа күрә рәхәтләнеп. Әле безнең мин бит инде 7 ел бер кая бармагач, мәйтәм, хәзер киләм дә, шушында теге прям киемнәр белән бардыр бит инде видеолар белән. Шауып киләләр дә, прямо чумаданнары белән, ниләр белән шушында диңгезгә баталар, теге рәхәтләнеп сикерәләр. Минем алай килеп чыкмады. Мин диңгезгә ниһаять керәм дигәндә 10 минут кера алмыйча интектем, чөнки анда без барганда әзрәк дулкынлар бик теге булды инде, булгалады. 10 минут кера алмыйча интектем, аннан чыкканда 15 минут чыга алмыйча интектем. Син килгәнгә дулкынлангандыр ул диңгез. Инде мәйтәм, бу мине кертмей булган, мәйтәм, мин моннан чыга алмыйм, кера алмыйм дип. Бик рәхәт булды миңа. Һәм мин барган дусларым, теге һаман тынгысыз кешеләр. Ләйсән, әйдә монда барабыз, әйдә монда. Мәйтәм, җәмәгать, туктагыз, мәйтәм, мин бит ял итәргә килдем. Әзгенә хотя бы, мәйтәм, просто шатып кына, ашап кына. Синең өчен ял шундый була, димәк. Бирмәделәр миңа ала ял итәргә. Хәрәкәттә булдың гел. Мин аларга рәхмәтлемен, чөнки алар менә мине шулай төртеп җөргәнгә күрә,
Biz bik матур җирләр күрдек. Дөньяны гизгән шикелле булдым инде менә мин. Ләйсән, чынлап та куанып утырам синең өчен. Чөнки ул бит әле үсеш, әйме? Ул барыбер башка кешеләрнең ничек яшәешен карыйсың, әйме? Матур җирләрне күреп илһамланып кайтасың тагын да. Һәм тагын да барасы килә, сәяхәтләргә чыгасы килә башлый. Менә Булыр. дөньялар тыныч булса, Алла бирсә, барырга исәп Язсын. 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 Артистлар, сез бит инде гел хәрәкәттә, гел гастрольдә, гел юлда. Әйе. Менә сиңа юлда йөрү ошыймы? Син бит инде менә 10 сәгать кенә эштек дидең, әйме? Ничек сиңа юл йөрү гомумән? Гастрольгә бару, билгеле ялга бару ул башкачарак инде чемоданың тартып бару. Менә ничек сиңа юл? Юл газабы дип әйтәләр. Син Менә мин сиңа чынлап та чынлап әйтимме? сизәсеңме? Менә чынлап әйтимме? Теге менә нитмешә генә. Без шундый яратабыз, тагын барасы иде дип. Син беләсеңме? Һәрбер әйбернең үз вакыты бар икән. Менә теге яшьрәк чакта, без элек яшь идек, шибәр идек, хәзер просто шибәр уже. Шуңа күрә яшь чакта ул кая барсаң да, ничә сәгать булса да, анда бөтен шундый рәхәт, шундый күңелле, шундый матур. Хәзер инде теге барыбер юл газабы дигән әйберне аңлый башлыйсың, чөнки барыбер бит инде тәннәр үзгәрә, Гәүдә авыр, та башлый. теге Тиз күбрәк селкенеп тора башлыйсың. без бит инде күп жүрүчән кешеләр автобуста йөрибез без. Әйе. Шуңа күрә инде анда аяк бер сутка барырга да мөмкин. Безнең ерак-ераклылар. Әйе. Анда инде аяклар шыша башлый, ниләр нитә башлады. Бу теге Махмутова картайып бетте, без инде җәрмәбез дип әйтмим. Ләкин менә уже что-то бик менә шулай бик Сиздерә. еш чыгасы килми. Менә ерак менә монда гына булса, теге ниләр уфалар, ниләр генә булса, алай ярый. Яхшы, без туры эфирдә эшлибез, дуслар. Сездән сораулар килсә, без ул сорауларны яңгыратабыз. Безне bulgarradio.com сайты, Булгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркеме аша карый аласыз. Ләйсән, мин инде театр, кино турында күп сөйләмәм бүген. Нидер бер темалар алып кына сөйләшербез, әгәр дә каршы килмәсәң. Мин тиз сөйләмим, мин теге Юк. нишләптер сиңа Син- тизрәк бөтен хисләремне сөйләп бетерәсе килә. Юк, син миннән дә тизрәк сөйли алмыйсың, Ярый. чөнки минем тизлек, скорость минеке көчлерәк, минеке зуррак. Син бит профессионал. Юк, безнең якта шундый сөйләм. Әтнә ягында тиз сөйләшәләр. Шунысы бар. Шуңа күрә мин үзем тынычрак, әкренрәк сөйләшергә тырышам. Ләйсән, син бит инде филармония, Казан шәһәр филармониясы артисты. Бүгенге көндә филармониядә бик күп чаралар беләм һәм син инде менә аңладым, димәк әзрәк кенә быелгы репертуарда син бик күп түгел, әйме? Ял итәргә вакыт табылгач. Ниндирәк премьералар чыкты? Гомумән концертлар барысы да турында да сөйләбез, бер-ике сүз белән генә әйтеп үтсәң дә була. Без эшлибез, җәмәгать. Килегез безгә. Бездә рәхәт, бездә матур. Без чит төбәкләргә чыкканда безнең концертларыбызга килегез, чөнки без менә уйлап кына карагыз, менә кай вакыт концертлар белән берәр җиргә барабыз да, мәйтә менә билет бәясе халык калсын дип, именно менә филармониянең билетлары арзан дип саныйм мин. Чөнки алар менә шушы анда безнең 700-800 дир инде менә шулай торадыр инде. Һәм сәхнәгә чыга 35ләп артист. Әле барысы да зор танылган артистлар, Татарстан халык артистлары. Анда шоу күрсәтәләр, менә шушы акчага. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, әгәр дә сез Казан шәһәр филармониясы менә монда килә дип ишетсәгез, килегез, безгә рәхәт, сезне күрү. Анда хәтле барып, тамашачы күбрәк булса, безгә ишетү дә рәхәт. Шуңа күрә, сез безнең кебек зур күләм һәм зур количество артистларны күрми, бер кайда карый алмыйсыз. Безнең репертуарда бик бай, костюмнар да бик матур. Ну, гомумән, без килсәк шоу була инде. Чынлап та, мин яратам Казан шәһәр филармониясының артистларын. Аларның барысы да ут чәчеп торалар. Аларның һәр берсенең дә үз репертуары бар. Алар анда да өлгерәләр, монда да өлгерәләр. Алар дәүләт чараларында да катнашырга өлгерәләр. Алар шулай гында телевидение, радиога да, кая чакырсаң да, инде менә Казан шәһәр
кайда эшлисең дип сорасаң, Казан шәһәр филармониясе дип әйтәләр. Инде иң яхшы артистлар мин гел әйтәм Казан шәһәр филармониясендә эшлиләр. Ой, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Минем әйтәсем килә, шулай ук әле сез коллегалар, хезмәттәшләр белән үзара дуст, тату, матур яшисез. Һәм бүгенге көндә минем әйтәсем килә, сез бүгенге көндә өлкән артистларга да үзегезнең хөрмәтегезне күрсәтәсез. Менә Син беләсеңме, инде без үзебездә өлкәнгә киреп барабыз бит инде. Без бит инде мин менә филармонияда 25 ел эшлим. Менә үзем. Мин дә өлкән бит инде уже. Инде Болгар радиосында 25 ел эшлим. Мин уртачыр дип кенә йөри идем. Әйе. Ләйсән. Юк, ул беләсеңме, күңел яшь булсын, күңел белән яшь булык, иң мөһиме. Беләсеңме, мин нәрсә турында әйтәсе килгән иде. Бүгенге көндә сез шулкадәр менә дуст, тату һәм хәтта шундый ниндидер менә күңелегездә ихласлык һәр чакта да сизелә, сезнең һәр барчагызда да. Мин хәтта әйтер идем, бәлки сезнең балалар студиясы булу белән дә бәйледер. Самимилек тә хәтта сизелә сезнең кайбер артистларыгызда. Бәлки, чөнки без бит инде балалар белән анда чыгыш ясыйбыз, анда шушы спектакльләр, концертларда бергә катнашабыз. Бәлки шуңа күрә барыбер теге бәлки коллективыбыз әйбәттер. Чынлап та, иң мөһиме исән сау гына була күрегез һәм инде гел менә шулай дуст, тату яшәгез. Исән сау дигәндә, минем хәзерге минутта искә аласым килә. Сүзебездә дуга булсын, әйме? Реза апа Шәрәфиеваны, шулкадәр Реза апа Шәрәфиева да әйтеп узарга кирәк, Казан шәһәр филармониясендә эшләгән артист иде. Иде дип әйтү бик авыр билгеле бүгенге көндә һәм аның концертлары, аның истәлегенә багышланган концертлар да нәкъ менә сезнең бинада билгеле инде бу традиция буенча Чупан. Әйе. Резида апа ул бик зур шәхес. Менә безнең искә алу кичәсе булды бит инде концерты. Һәм анда безгә барыбызга да мөмкинчелек бирделәр Резида апаның җырын җырларга. Мин бик рәхмәтлемен. Сез беләсезме, менә артист белән менә дус коллектив дип әйтәсез бит инде. Без дус коллектив, без анда күбәү. Гел теге очрашканда да, "Ой, исәнсез, хәлләрегез ничек? Әйбәт, монда ничек?" дип кай вакыт тиз аралашабыз. Без бит инде һәр концертта да бергәләшеп эшләмәйдек. Шуңа күрә Резида апа турында әйтәм инде. Менә мин әзрәк кошый да башладым, чөнки Резида апаның китүе миңа шуның хәтле менә мин үземне югалткан шикелле булдым. Менә 2 атналап рәткә керә алмыйча, ничектер менә әйтеп бетергесез югалту инде. Һәм менә шушы концертка без әзерлек барганда нинди җырын җырларга икән, мин һаман теге уйлап җөргәндә безнең бер җегетебез Разит Мингазов, минем почти туган дип әйтергә кирәк инде. Ләйсән апа менә Резида апаның менә шундый җыры бар иде дип миңа җыр тыңлатты. Мин аны беренче тапкыр ишеттем. Һәм мин аңа гашыйк булдым, чөнки ул драматик әсәре кебек шундый катлаулы. Резида апаң бит инде шуның хәтле бай, матур, тембр, искиткеч. Аның тавышы нинди хәтле матур икән мин аңламыйдым. Менә аның җырын ирәнә башлагач кына аның җырларга авыр икәнен аңладык бөтенебез дә. Чөнки аңа бит инде түбән тавышлы җырларын тырышабыз аска төшерергә, ләкин безнең тавышлар ул җырны мәгънәсен биреп бетерә алмыйды. Резида ападагы булган тавыш һәрбер сүзне ничектер менә бриллиант тараткан шикелле, аның мәгънәсе дә, уе, фикере дә менә башкарырга тырыштык без әлбәттә, ләкин менә биреп бетермәдек шикелле. Чөнки андый шәхес юк һәм булмаячак та. Һәм без әлбәттә бәхетле андый кешеләр белән кайчандыр эшләгән булганбыз дип, менә шулай горурланып әйтергә мөмкинчелегебез бар. Ринас Ахметовка рәхмәт, менә Елена Данилова дигән бир кулыңны дигән җырын башкардым. Искиткеч аның теге менә
әйтеп бетергесез. Мен хәтта менә теге сүзләр таба алмыйм. Мен шуңа күрә теге тынып калам. Билгеле, бу гомумән татар сәнгате өчен бик зур югалту һәм әйтәсем килә, сез әле кулга кул тотынып эшләгәч тә Рамазановка рәхмәт. Менә инде искә төш, менә Раил Рамазанов. Рамазановка молодец, чөнки ул аны прям гырып чыкты, бөтен илән кешене җыеп, шундый матур итеп, һәм аның менә 2 концерты булды Казанда, хәзер тагын мәшалла белән Минзәләдә дә булачак. Икенче концертта ул шундый ишни дип әйтим инде, видео ясаган Резида апа аппак күлмәктән елмаеп безгә карый һәм ак мостиктан өскә менеп китә. Мин менә караган сайын менә күзләрдән яшьләр агылды инде. Менә шуның хәтле ышатып ясадылар, шуның хәтле менә шушы концовка халыкны тетрәндерде дип әйтәсе дә килә. Аны как раз телевидениега да яздырдылар ул концертларны. Менә һәрбер студиябезгә килгән артист Раил Рамазанов шулай ук инде җырчылар белән Серина белән, Рөстәм Закир, Зарина Хәсәншина, Бәширә апа Насырова белән Болгар радиосы студиясына шулай ук сәхнәдә тапшыруына килгәннәр иде. Һәм күп кенә килгән җырчылар, татар эстрадасы җырчылары, узган атнада мәсәлән Раис Фасыйхов булды. Раяз да шул кадәр җылы итеп искә ала. Менә кеше барында без чынлап та кадерен белмибез. Җырларында аның әйе тыңлыйбыз, ләкин шул дәрәҗәдә мәгънәсен, эчтәлеген бәлки аңлап та җиткермибездер, әйеме? Һәм Кызганычка каршы шул. кызганыч чынлап та шулай. Һәм менә әйтәсе килә, рәхмәт әйтәсе килә сезгә, артистларга, җырчыларга һәм әлеге идеяны биргән кешегә. Менә Резида апаның җырлары Син беләсеңме? репертуарда булып мәңге яшәсен. Һәрбер җырчының шул ук Зарина Хәсәншина репертуарына алды. Концертымда җырлаячакмын диде, әле музыкаль инструмент белән Раяз Фасыйхов. Һичшиксез бу җыр минем репертуарда булачак диде. Һәрбер җырчының репертуарында булу, ул шул кадәр менә әлеге истәлекне саклау, әлеге ядкәрне саклау бит, әйеме Ләйсән? Резида апа ул шуның хәтле әйбәт кеше иде, ул шуның хәтле кешелекле. Менә сез беләсезме, андый менә теге җырчылар арасында гына түгел, гомумән кешеләр арасында Резида апа кеше кебек кешеләр бик әс. Шуңа күрә теге безнең артистлар теге Резида апа дип кенә тордылар. Менә гел теге яратып, нитеп кенә. Андый бит кешеләр күп түгел. Ул менә теге эстрадада теге дус итеп яшибез дип сөйләшәбез. Без теге филармония бер-беребезне хөрмәт итәбез, яратабыз. Чөнки теге бергә эшләп, гастрольгә чыкканда кешенең ничек икән, нинди булганын ачыла. Ә монда Резида апага карата теге менә мәхәббәт. Монда әйтеп, ул даже менә халыкка чыкканда, теге менә халык теге считывать дип әйтәләр бит менә кешене. Үзе шундый әйбәт, рәхәт кеше иде. Бурыннары Ujmaqta bulsun. Amin, amin, amin. Şulay bulsun. Hem әлеге искә алуыбыз да аның рухына дуга булып барып ирешсен. Килгән һәрбер артист белән әгәр дә күңелендә булса, истәлекләрне менә шулай итеп яңартып алам. Ләйсән, истәлекләрне әле алга таба яңартырбыз. Безнең тыңлаучыларыбыз бик күп сораулар язалар. Ләйсән, сине шундый сагынганнар. Китоннан әйдә. Чынлап, әйдә җырлыйк әле. Мин сиңа хәзер аңлатам. Болгар радиосы студиясендә җырчы килә икән, без туры эфирда җырлыйбыз. Микрофон әзерләп куйдык. Басып җырлыйсың була. Камера сиңа карап тора. Тамашачылар сине күзәтәләр. Ул арада сорауларын язалар. Мин ул сорауларны барлый торам. Әйдә, рәхәтләнеп ял итсеннәр әле. Җырлыйк әле, мөмкин булса. Әйдә. Рәхмәт. Минем гөрләтеп җырлата торган бер җырым бар. Җәмәгать. Алдагы көннәрдә барсы да әйбәт булсын, яхшы булсын. Матур иттереп яшәргә язсын. Сезгә дә, безгә дә. Дөньяда була төрле хәлләр, күңелең арып талган мәлләр. Өметең өзелгән килештә, бирешмә, бер качан бирешмә. Яшәргә, гөрләтеп яшәргә, дөньяны шаулатып яшәргә табарсың. Бәхетле юлыңда, барсы да синең үз кулыңда. Яшәргә. Мин биргә яратам, мин студияда бирмен. Сез машинада барсаңыз, сез дә кулларыгызны селкетеп барыгыз әле. Яшибез җирдә янып көеп, дөньяны куып тотам диеп. Көтәбез, нәрсәдер эзлибез, чын бәхет килгәнен
келесі өмір яқты болсын, жаннарға шатлық нұры толсын. Уянып бір күн алсу таңда, ашқын сен бәхетіңе таба. Ештерге дүрлетіп ешерге дүнияны, шаулатып ешнерге табарсың. Бәхетне юлында басы да сенің өз қолыңда. Ешерге рәхәткә көміліп ешерге, сөйліп сүйініп қарама. Бір кімнің сөзіне барсы да сенің өз қолыңда. Ешерге Зор рахмет, Татарстанның атқазанған артисті Лейсан Махмутова студиябыздың қонағы. Біз тұрдан тұра эфирде эшлейбіз. Ай, Лейсан, рахмет сиңа. Тегіз мен әзірек қышқырғам. Лейсан, ел йоры қышқырып жырладың. Шул қадар рәхәт болды. Менә минем әйтәсем килә, син бит әле әйтең. Альбина Башаровға рахмет әйтим әле шу сүзләр өчен әйтим әле. Альбинаға әлбәттә. Альбина рахмет сиңа, чөнки син минем бөтен теләгән теләкләремне шу сүзләргә куеп, менә шуларны табып, минем эчке халәтемне менә шулай җырларга, мин синең сүзләреңә җыр тудырырга рәхәт миңа. Шуңа күрә сиңа зур сәламнәр әйтәм. Алла берсә матур итеп яшәргә язсын. Биргә яратам дидең. Биргә яратам. Ә бит син кайчандыр биючедә булгансың икән бит. Мин шаккаттым бит әле шул вакыйганы ишеткәч. Нәрсәгә нәрсәдем? Мин нормаль артист түгел. Харәле, шут кенә биюче булмый калгансың бит син. Әйе. Нигә соң син үзеңә шул кадәр критика белән карыйсың? Нигә соң әле биемәскә иде сиңа ул вакытта? Тутарга иде, чыгып биергә иде, Мин биедем. Юк, син бит Камал театры сәхнәсенә менмәгәнсең. Мин Камал театры, ничә мин анда биергә тиеш. Минем Рөстәм Сарваровлар белән җыргәндә, генә менә булай әйтим әле. Мин акырып утырган шикелле шулай әйтим әле. Токта. Рөстәм Сарваров минем җырлаганымны һәм бигәнемне күргәч, мине үз группасын алды. Шуннан китте бит минем эстрада тормышым. Шуңа күрә мин төрле бригадалар белән җырдым. Мин хәтта Рәсим Низамовлар белән дә җырдым. Кем белән генә җырмадым инде мин. Заман җегетләре белән дә җырдым мин. Мин анда җырлыйдым да бийдем. Син аңлыйсыңмы, мин бит бик выгодный артистка идем. Инде. Чөнки эконом вариант. Үзе бии, үзе җырлый. Конечно, үзе нәрсәдер сөйли анда. Шуңа күрә бийдем. Тем более менә хәзер зәңгәшәлләрдә без рәхәтләнеп, Юсуф Зөләйхаларда барыбер бийтәләр. Шуңа күрә Күп кырлы уникаль шәхес артист. Нәкъ шулай дип яза безнең даими тыңлаучыбыз бу аякларыннан Дамир абый. Укыйм әле хәбәрен. Шул кадәр күп хәбәрләр килә. Ләйсән, валлаһи, сине сагынганнар, син кайларда йөрдеңсең, сине көтеп торганнар бит сәхнәдә тапшыруында. Әссәламу алейкум айгылы безгә һәм яраткан артистыбыз Ләйсәнгә бу аякларыннан кайнар сәламнарыбызны юллыйбыз. Ләйсән дигәч күз алдына Зиләйлә кызлары килеп баса. Алар сәхнәгә чыккач зал тагында җанлана иде. Ләйсән кызганыч Сенчурин театрында чәчәк ата алмады. Легендар Илһам Яповызга рәхмәт, ул үзе куйган спектакльләрендә Ләйсәнне рәхәтләнеп уйнат. Спектакльләрендә Ләйсән рәхәтләнеп уйнады. Аның каравы Ләйсәнне без Казан филармониясендә чәчәк атты. Ул төрле яктан ачылды. Сценарий авторы да, җырлый да һәм шул спектакльләрдә дә уйный. Без Ләйсәнгә исәнлек, гаилә бәхетләре, иҗади уңышлар һәм изге теләкләребезне юллыйбыз. Сезне яратабыз. Сез ут актриса. Ихтирам белән Дамир абыегыз бу аякларыннан. Дамир абый, рәхмәт сезгә. Тагын берне укыйм. Хәерле кич Айгөл. Ләйсән Махмутованың күпкерле иҗаты сокландыра, җырлары искиткеч, матур, күңелгә үтеп керә, уйландыра. Һәр вакыт актив, позитив энергия ташып тора үзеннән. Үзе Ләйсән шул кадәр илһамны каян ала икән? Шундый көчле репертуарны ничек сайлый икән? Үзебез дә яшүсмер чактан сезне яратып тыңлыйбыз, иҗатыгызны яратабыз, иҗади уңышлар сезгә. Дип яза Ольга исемле тыңлаучыбыз. Ой, рәхмәт, Ольга. Димәк, илһамны каян аласың? Шуның кадәр позитив энергияны каян аласың? Безгә дә әйт сөйлә. Без дә шуннан алабыз. Ләйсән,
Мин элек шулай таратайдым. Менә хәзер аңлыйм, әзрәк ул энергияны, оказывается, аккумулировать итәргә кирәк. Менә без спектакль алдыннан, концертлар алдыннан мин бик тыныч кына утырам. Чөнки менә сәхнәгә чыгар алдыннан без элек махахай дип йөри идек инде. Дегендә монда якка таратканбыз энергияны. Рәхәтләнеп, ну шуң яшьлектә бар бит инде, ул бит инде ташып тора бит инде, шуңа күрә. Ә монда уже сизәсең, сәхнәдә син күперттереп уйныйсың. Бу без бит элек җырлаганда, ул бит бүтәнчә иде. Ә хәзер спектакльләр уйнаганда ахырыннан башына хәтле өстерәп бар. Менә безнең Австралиягә Сабантуй дигән бик юморной спектаклебез бар. Мен анда ахырыннан башыннан хәтле. Шуңа күрә аны уйнап чыгар өчен, менә анда как раз мәсәлән дәртле шундый бер сумасшедший ненормальный директор клуба инде мен анда тыздап тора торган шулай бөтен кешегә бәйләнә торган инде. Менә шушыны уйнар өчен мин үземне хәзер саклыйм. Тыныч кына утырам. Халык минем янга килми, ул белә, Ләйсәнне әйтмәскә дип. Чөнки менә шулай, вакыт уза, барыбер уже үзеңне сакларга кирәк. Именно энергетически диюм инде. Мин дә артист буларак, шахсан мин сине бик яхшы аңлыйм, чөнки син менә мәсәлән, сине шундый итеп күрергә күнеккән тамашачы, һәм сине тормышта да шулай дип уйлыйлар. Ләйсәнне шундый тыныч кеше белсәгез, җәмәгать. Ул бик тыныч кеше. Мин хәзер тыныч кешегә әйләнеп барам. Үзгәрәсең, әйме? Чөнки, син беләсеңме, менә миңа бит мин аны әйткәнем бардыр инде, бәлки ишеткәнегез бардыр. Мин менә бу җиргә кешене шатландырырга килгәнмендер. Бәлки ул бик матур җырламаска да, бик матур җырлар язмаска да, бик менә шибәр булып әйтмәскә, менә кешенең күңелен күтәрергә, менә кешенең күңеле күтәрсә, мин аларга ниндидер менә любой кешегә, мин бит кибетләргә кергәндә дә, әтидән калган әйбер ул. Безнең әти белмәгән кешегә керә дә, сәнмесез кызлар дип әйтә иде, менә шул елмаеп да. Менә миңа күчкән ул менә шул дурацкий әйбер, мен керәм дә ой, сезнең нигез матур, кассирша утыра. Көн саен күрәм мин аны. Ой, прическа, нәрсәгә кирәк менә прическасы? Менә нәрсәгә кирәк? Юк, Ләйсән, син бит аңа энергия бирәсең. Ул көне буе шуңа шатланып йөри. Шахсан мин дә шундый. Менә син беләсеңме, ишушы елмая башлый, аның күзләре уйный башлый. Миңа шундый рәхәт, менә мин шоколад ашаган. Ул куанганнан син куанасың. Мәйтәм шуңа шалтатым. Миңа рәхәт, понимаешь? Ул дурацкий әйбер түгел ул, Ләйсән, бик яхшы әйбер ул. Ул беләсеңме, әле сен ярыйс көндә керә торган кибеткә әйтәсең, мин урамда барган бик очраган бер белмәгән кешегә әйтеп китәргә мөмкин. Һәм ул кеше көне буе куанып йөрергә мөмкин шуның белән. Син вообще молодец. Сиңа ошаган. Өйрәнәм синнән. Менә шундый көчле репертуарны ничек сайлый икән дигән иде Ольга. Репертуар. Мин сүзләрне эзлим. Мин гел сүзләрне эзлим. Мин нишләптер мин элек гел гәҗитләрдән эзлидем. Мин яздыртмыйм кешедән. Менә хәзер яздырта башладым. Менә Альбина Башаровны таптым да. Всё. Миңа аның энергетикасы туры килә. Мин аңа темасын аңлатам. Миңа менә мондый җыр җитми. Чөнки һаман шаярып җырлый торган җырлар хәзер тормышларда үзгәрә, үзем дә улыгаям. Әгәр дә минем элекке тематикаларны карасак, мин элек бик серьезный җырлар җырлаганмын, оказывается. Менә беренче Тәүге яр дип атала торган альбомны чыгарганда, шуның минем яртысы бик серьезный җырлар булган. Аннан инде Зөләйлә белән бергәләшеп чыгыш яшый башлагач, безгә гел әйтәләр, кызлар, ой, сез шундый молодцы, давайте, монда надо зажечь, менә монда күтәрергә кирәк, монда нитергә кирәк. И безнең лирический җырларыбыз җырланмыйча калды. Ләкин без аларны яздыра идек, хотя бы архивта калсын, радиоларда яңгырасын, ниләрдә яңгырасын дип шулай яздыра идек. Ләкин сәхнәдә почти җырламый идек. Гел менә дыр. И менә соңгы араларда мин ВКонтактеларда бик ярата идем эзләргә, вообще белмәгән кешеләрне менә сайлыйм, миңа ошый, мин аңа язам.
менә сүзләрегезне бирәсезме? Әйе, бирәбез дияләр иде дә инде. Шулай. Монда ләйсән миңа калса профессионализм һәм туйымлау кирәктер. Менә элек бит башка төрле иде дисең, әйме? Монда тәҗрибә белән килә торгандыр инде ул. Миңа нишләптер менә танылган ниләрдән аласы килмәйде. Мин аны аңлата алмыйм. Ну, элек без яшьрәк шакта анда бит инде мастодонтлар, теге Әйе. менә уже ничә яшьлек, анда 57, 60 яшьлек теге поэтлар, шундый. Анда миңа җитмәйде, миңа ниндидер ни җитмәйде, яңалык җитми, сүзләрдә яшьлек җитмәйде. Шуңа күрә мин теге менә казынып шулай Эзләнә идең. әйе. Безнең тыңлаучыларыбыз эзләп йөрмиләр әллә кайдан. Бөтен энергияне безнең әлеге тапшырудан табалар икән. Сездән килгән энергия кызлар дип яза бер тыңлаучыбыз. Сәлам Айгөл, сәлам Болгардан. Ләйсән, ялга кем белән бардың ди Камил исемле тыңлаучыбыз. Дуслары белән бардың диде бит инде. Әйдәсеңме, юкмы? Дусларым, Дуслар белән. Ну, бергә эшли торган кызлар белән. Аңлашылды. Нияз Шапов яза, балык бизәсеннән кайнар сәламнәр җибәреп калам сезгә. Рәхмәт. Айдар Загидуллин, сәлам Ләйсән. Сәлам. Хәерле кич, Айгөл кунагыбыз Ләйсән. Хәерле кич Яшел үзәннән. Ләйсән Зур бик сәлам. талантлы актриса, матур да җырлый, кинода да җырлар да яза. Киләчәккә нинди планнары бар икән? Тагын кинода төшәргә теләге юкмы? Характерлы рольләрне бик оста уйный. Уңышлар телим ди. Гөлчәчәк бик исемле тыңлаучыбыз. Тагын Аһа. киләчәккә нинди планнар белән Планнар. яшисең? Тагын кинода төшәргә теләгең юкмы? Уман кино син нәкъ кино актрисасы инде. Син шәхсән минем өчен син кино актриса. Ну, күбрәк Экран Мин өчен, җырлый син торган экран, актрис әйе, күбрәк. син Мин экран теге- өчен. Мин теге, үземдә җырчы. Теләгең бармы, гомумән чакыралармы сине? Хәзер чакырмыйлар икән ул Ләйсән, беләсеңме? Хәзер кастинглар үткәрәләр, шунда барырга кирәк икән. Син беләсең, мин кастингка бардым. Анда ниндидер роль, ну миңа бик ошап бетмәде. Мин шуңа күрә бирмәдем, ризалык бирмәдем. Әле син шулай да әйтәсеңме? Син кастингка барасың, сиңа роль тәкъдим итәләр, ләкин син Ну мин теге сайын бармыйм мин дә әлбәттә инде. Ну чакырган. әгәр дә сиңа роль ошамаса, син кастингка барып, режиссер сине сайлап алган очракта сиңа роль ошамаса, әле син каршыда килергә мөмкинсең, Ул әйме? теге әлбәттә инде главный роль түгел инде әлбәттә. Ул теге икенче Ул характеры буенча туры килмәскә мөмкин, әйме? Чөнки мин хәзер сайланам. Ул теге менә барыбер мин бит беләм нинди рольдә мин әйбәтрәк күренәчәкмен дип. Потенциал, әйме? Миңа Никадәр дәрәҗәдә үземә синең. менә җырлар язган шикелле үз-үзем роль язырга кирәк. Мин менә кстати менә безнең нәрсә дип атала әле ул? Яраткан җырлар дигән проект бар бездә. Сулпанда уза. Анда бөтен халык белә торган, ярата торган җырлар җырлыйбыз без артистлар. Теге баянга, теге баян ишыга да шуңа күбәләгел. Миңа бу ягына шул кызык түгел бит инде. Миңа бит инде нәрсәдер эшләргә кирәк. Миңа ничектер менә просто җырлау гына түгел. Теге образлар үземә мәхрүсә түти шикелле монда яулыклар бәйләп, монда күлмәкләр киеп, монда зур-зур ниләр, чәчәкләр түшкә кадап, теге мин инде безнең Айзатыбыз бар. Айзат Мәрдән, ул бик матур уйный баянда, һәм ул бик әйбәт артист та икән. Теге менә без спектакльләр куйган дәврдә менә шушындый талантларын чыгарабыз, шуқып артисттан. Һәм мин Айзатка әйтәм, Айзат әйдә, булайгына чыкмый гал әйтәм. Әйдә, давай что-нибудь әйтәм, придумать итәргә кирәк, кеше әзрәк теге елмайсын, әзрәк көлсен, әйдә. Калган ниләр чыгалар теге. Кайтам әле элдермешкә теге хаман теге матур иттереп, әйтәм, әйдә без матур иттереп чыкмый гал Син әйтәм. тәти итеп чыга белмәдең Минем инде. юк инде, минем шәшә түгел. Мин анда тәти чыксам, теге бөтен кеше минем тавышны Стандарт булыр иде ул. әй матур җырлый аламмы икән, юкмы икән? Миңа ул кирәкми. Миңа надо менә теге Шоу оештырырга кирәк сиңа. Ниндидер менә күңелле шара кирәк миңа. Һәм теге Айзат менә шу, әйдә, тиз генә төнне белән теге әйтәм нәрсә эшләргә икән дип, тиз генә уйлап чыгарам да, миңа сүзләр җибәрәм. Әзрәк репетировать итәбез дә, сәхнәгә чыгабыз да. Син беләсеңме, менә халыкка ашу бер. Без аның белән диалог теге Спектакль уйныйсыз. Спектакль уйныйбыз. Ул теге вообще анда сүзләр дә күп түгел. Ләкин ул миңа тәңгәл килә. Ул әле миңа караганда әзрәк кечкенәрәк. Ул теге әйтәм, Айзат, син кая йөрисең соң? Әйтәм, кая йөрисең син? Мин сине һаман эзләп йөрим. Ну, Ләйсән эшләрем, син кара, малай, мин син бит арттан йөрим, һаман йөрим.
Урлап китерге да могу деп, менә шушылай инде халык үләнде. Мин бер шушындый проект булды. Теге әзрәк сүз яздык. Икенче проект булды. Икенче сүзләр теге мен әйтәм. Мин бит апкаш сыман сине көтә зарыгы бетәм бит. Саргайып, симереп бетәм бит дия. Симерәсең. Имейтәм Каралы, менә буларны куша башласаң, моннан бит бер нормаль спектакль чыгарга. Чөнки менә бер безне теге энергия туры килә. Шуңа күрә нишләп менә шуңа күрә теге планнар дигәне бәлки Сен менә вакытың күп дидең быелгы сезонда. Димәк, эшсез тормыйсың, син нәрсәләрдә булса яза торгансыңдыр әле миңа калса, тик утыра торган кеше түгел син. Кайнаштырасыңдыр дәртә. Менә нитергә кирәк, менә тәвәккәлләргә кирәк, утырырга кирәк. Мин чөнки теге менә мин һаман ни дип әйтәм инде, теге корона булды бит. Корона узды да теге Рыбкина память шикелле, теге кай вакыт утырасың дип. Монда хәтерләмим. Мен әйтәм хәзер грандиозный әйтәм, ниләр ясыйбыз хәзер әйтәм, шундый проектлар. Аннан чәй эчкәндә нигә чәемне эчәм дә онытыла бөтен әйбер, бөтен грандиозный әйберләр мен язып барырга кирәк дип шулай. Менә Ләйсән Мәхмүтова студиябызда кунакта, әле ярый килергә онытмаган бүген дуслар. Әле ярый яздың. Әлбәттә, инде без туры эфирдә эшләүне тагын бер кат искәртәм. Хәерле кич, Айгөл кинода көтәбез Ләйсәнне укыдым. Матур көчле тавыш. Һәм буламы яңадан берләшү Зөләйлә төркеме белән дип сораган тыңлаучыбыз, без бу сорауга Ләйсән әйдә чиратагы җырдан соң җавап бирик әле, чөнки минем үземнең дә соравым бар. Чиратагы җырыңны ишеттек? Әйдә, рәхим ит. Оныттыңмы әллә нәрсә җырлыйсың? Манамы? Мин әсрәк теге макурный бөтен җырлар дип уйлаган идем. Дөнья куып уза безнең гомер. Кайчак хәлләр бетеп төшә күңел. Шул вакытта сынатмаска кирәк. Өмет үзү безнең өчен түгел. Әле безне алда юллар көтә, җырланмаган матур җырлар көтә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә янасы бар. Һәр яңа көн хыял бүләк итә. Әле безне алда юллар көтә, җырланмаган матур җырлар көтә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә янасы бар. Һәр яңа көн хыял бүләк итә. Юллар көтә, көтә безне юллар. Алда көтә әле бик күп эшләр. Раббым Аллам бирсен генә көчләр. Гомер диңгезендә терәк булсын. Йөрәктәге инсаф изге хисләр. Әле безне алда юллар көтә, җырланмаган матур җырлар көтә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә янасы бар. Һәр яңа көн хыял бүләк итә. Әле безне алда юллар көтә, җырланмаган матур җырлар көтә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә янасы бар. Һәр яңа көн хыял бүләк итә. Безне гел яңа юллар, матур юллар итсен. Булыш алса мохтаҗларга булыш. Бирешмәскә көрәшергә тырыш. Дөрләп торсын күңелдәге ялкын. Якты нурдай булсын безнең тормыш. Әле безне алда юллар көтә, җырланмаган матур җырлар көтә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә янасы бар. Һәр яңа көн хыял бүләк итә. Алда безне юллар, алда безне юллар. Юллар көтә, җырланмаган матур җырлар көтә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә янасы бар. Һәр яңа көн хыял бүләк итә. Бәхет эзләп табасы бар, мәхәббәттә
Татарстанның атказанган артисты Лейсан Махмутова. Лейсан, менә тыныч кына тыңлап булмый. Белмим, бәлки мин дә күңелем белән нәкъ менә шул чирга Зөләйлә төркеме гөрләп, менә бөтен дисказалларны тутырып, рәхәтләнеп без сезнең шул җырларга, Лейсан, гафу ит инде, ләкин біз сезнең җырларга биеп үстек. Чынлап әйтәм, валлаһи. Бейбет, мин бит бик шат. Без НКЦ мәдәни үзәгенә студент вакытта бара идек диска. Казан егетләре ул вакытта беренче состав. Сез, хәтта минем фотомда бар. Чынлап та біз сезнең җырлар белән Мин әле алып барайдым ул дискотека. Ул дискотекаларны. ностальгия, чынлап та. Һәм менә шундый феномен бар, әйме, бүгенге көндә бит инде, мәсәлән, Рәсәй эстрадасы артистлары, әйме, шулык Надежда Кадышева, әйме, шулык Татьяна Буланова. Алар хәзер заллар җыялар. Аларны халык ярата, ул ностальгияме, ул нәрсә, белмим. Әгәр дә ки, чынлап та, бүгенге көндә Зөләйлә төркеме кызлары, әле сез, охо-хо, молодцы, ничава, матур, эшлисез, сездәге энергия, сездәге дәрт, дәрман, әйме, ул бөтен Татарстанга гына түгел, бөтен Рәсәйгә, бөтен җиһанга, бөтен дөньяга җитәрлек. Әгәр дә сез чыксагыз, миңа калса, сез бүгенге көндә дә зур стадионнар җыя алырлык төркем бит. Ләйсән, юкмы шундый теләк? Чөнки бу минем генә фикер түгел, күп яздылар бу сорауны. Сагынасыңмы гомумән ул чирларны? Ул чирларны әлбәттә сагынабыз, чөнки безнең яшьлек, безнең дөрләп, гөрләп тора торган чак. Һәм менә ул әйтәсең бит, Кадышевлар ниләр, нишләп җырлыйлар? Менә чөнки халык үз яшьлеген. Син беләсең, мин элек руки вверхны яратмыйдым. Чөнки алар теге минем өчен теге эш тиенлек, нәрсә инде аның мәгънәсез инде какой-то. Я увижу тебя с собой, та-та-та-та-та. Думаю, нәрсә инде аның ни кию, ни сүзе. Син беләсеңме? Еллар узгач, мин руки вверхның концертына бардым. Теге арена зал нине. Ул бары тик безнең яшьлек булган өчен генәме соң, Ләйсән? Син беләсең, миңа шундый рәхәт булды. Мин менә кулларымны күтәрә, сикерә, почти җылый бейдем. Менә нәрсә соң ул менә бу? Нәрсә дигән сүз соң менә шул? Теге менә яшьлеккә кайту дигән сүздер инде минемчә. Сезнең чынлап та менә шулай җыелышып, очрашып сөйләшкәнегез юкмы? Бәлки сезнең дә күпләр сезнең белән шулай яшьлеккә кайтып килдер. Ләйсән, алар бит күп. Син беләсең, Аллага шөкер, без бит әле бар. Менә без улыгайгач, аннан картаеп каткач, буыннар сездә чыга алмассыз, без дә йөри алмабыз. Нигә соң әле хәзер чыкмаска, Ләйсән? Теләк бит бар, бит мөмкинлекләр бар. Хәзер шундый чир, тренд дигән әйбер бар. Тренд дигән әйбер бар, аңа ниндидер, аның өчен проект ниндидер кирәк. Ул теге менә Зөләйлә җыелды да, менә гастрольләргә чыгып киттем. Ул каядыр шушында җыри дигән сүз генә түгел, чөнки гастрольләрдә җыру бик авыр. Ул теге менә, ой, без сезне яратабыз, ой, килегез дип әйтүләр генә бит ул хәзерге заманда. Менә артистлар концертлар белән җыри, бөтен артистлар да миңа кеше килә дип мактана алмый. Шуңа күрә безгә кеше килдер микән, юк микән? Ләкин менә үзең әйтмешчә биргә, теге менә ниндидер проект булса, ул теге менә дискотека 90-х яшьлек, именно татарларның менә булса да, без алай чыгыш ясарга мөмкиндер. Теге гастрольләр белән җыру бик катлык ул әйбер. Миңа калса, бишенлап та бик кызык һәм тамашачы җыя торган булыр иде. Шулык әйтик, шулык Казан егетләре, әйме, шулык заман төркеме, әйме. Ну, Казан егетләр белмим, алар бит инде төрле нигә булса соң берләшергә, бит әле дөнья бетмәгән. Менә бер вакытлы кешенең, нишләп менә син әйдә, давай белә. Алда җый, менә теге. Мин бит продюсер түгел. Аның бит бөтен фәтләрен, бөтен нишкәлекләрен белеп эшләүче кеше кирәк. Бәлки хәзер тыңлап утыра торгандыр шундый кеше, бәлки булмышы белән. Бар бит ул бүгенге көндә хватки дип әйтик, әйме, эләктереп ала торган яшьләр. Бәлки чынлап та яшьләр күзлегеннән сезне менә мәсәлән шулай тәкъдим итеп була дип, әгәр дә тәкъдим килсә, сез әзерме? Менә син, яхшы, син башкалар өчен җавап бирә алмыйсың. Син мәсәлән үзең әзерме, әйтик? Син беләсең, мин аны, между прочим, мин аны көтәм. Мәйтәм, безнекеләргә барып җитер микән андый менә шундый зур ниләр ясамаслар микән дип көтәм. Юк, мин беләм, сезне барыбер чакыралар, мәсәлән, мәҗлесләргә чакыралар, сез юкта барыбер чыгасыз, сезне яраталар. Ул бүтән әйбер. Ул теге без сабан туйларга да җырыйбыз, без день городларга да барабыз менә. Ләкин менә ул теге именно руки вверх шикелле формасында теге менә
зур күләмле булып, бөтен артистларны чакырып, менә шушы яшьлекне искә төшереп, шундый бер дискотека ясыйсы иде. Менә ансыны менә уйлыйм мин аны. Бер артист кына түгел, бер артист кына. Безгә киләләр бит Мәскәүлеләр. Әйе. Менә мин үзем дә аларга барам, менә шушыны күрәсе иде, ничек, менә бу ничек иде. Менә без җыри башладык, менә шушындый ниләргә, дискотекаларга. Чөнки безгә тансык, безнең әзрәк бит инде ниләребезне, битләребезне төшерәсе килә. Бармы? Аны әйтергә бар, әле бар. Ну, менә монда сикереп утырам бит мин әле. Чынлап та син хәрәкәтләнмичә, мин Ләйсән Мәхмүтованы хәрәкәтләнмичә күз алдына да китерә алмыйм, басып кына торып, җырлый торган итеп. Ул иңесләрен булса да селкетеп җибәрә инде. Монда кашны булса да бийтә инде. Потому, ну, дәрт, ну, әле һаман бар бит әле ул. Ләйсән Мәхмүтова студиябызның кунагы, бик күп хәбәрләр килә. Ләйсән, без сезне яратабыз, җырлагыз әле, пожалуйста, көтәбез дигән. Һәм тагын бер тыңлаучыбыз, мин бер төрле хәбәрләрне берләштереп кенә әйтәм инде. Тагын бер хәбәр, хәерле кич Болгар радиосы. Сәлам Айгөл, кайнар сәлам якташыбызга Ләйсәнгә. Кунакка кайтыгыз әлки ягына. Бик күңелле сезне ишетергә прямой эфирда. Рафис Базарлы Матактан. Исәнмесез, якташлар? Исән, Рәхмәт. нәгъз Ләйлә төркеме булды. Бергә рәхәтләнеп кинода төштек әле, уеннан уйма. Кызык булды миңа катнашырга дигән. Аңладым. Менә Анда матур итеп искә төшерәләр. без бит анда гомумән Базарлы Матакның нәрсә иде, теннис, юк, нидер, или Алина спорт комплекста төшердек. Анда халыкны җыеп, массовкалар чакырып төшергән. Шуңа күрә монда шактый гына халык төште бездә. Үзең карыйсыңбы син гомумән эшләгән продуктны, әзер продуктны? Телекраннардан. Кайбер сценаристлар яратмыйлар. Кулларымны менә булай җабып, менә менә хәзер мин уже тынычландым. Менә беренче вакытларны караганда, менә бу берне булай эшләсе калган. Менә моны итәсе калган. Менә монда сез беләсезме, ул бит кино төшергәндә ул шундый процесс, теге кай вакыт эшләмичә каласың, теге тиз кирәк, теге ярай менә булай или бирмиләр. Вакыт юк, Ләйсән, әйдә менә монда тизрәк төшерәбез, әйдә дальше пошли дип. Чөнки менә беренче уйнан уймакны без 5 көндә төшердек. Теге прямо седән иде, анда вакыт булмады. Анда таң юк. Иртә таңнан мин бүтән сүз әйтмәкче идем. Иртә таңнан төнге 2-гә хәтле. Чөнки моңа китәсе бар, моның сабан туе, моның ние, монсының помидоры яна, ул бит теге менә ләш тегедәй. И ул менә гел фильмнарны төшергәндә ничектер артистларның көннәрен санап, менә шулай ничек туплап, менә шушы көнне килегез әле, алар бит төрле, тем более теге артистлар төрле театрлардан була кай вакыт. Әле аларның үзләренең отпусклары, әле һәм менә шушы кай вакыт менә моны эшләп бетермәдек дип менә карыйсың, теге менә кай вакыт менә әле ярый менә эшләдек мен дип, теге ну төрлечә инде менә кай бер җирләр теге молодцы дип, кай бер менә моны эшләп бетермәдек дип шушындай тәнкыйтьлек белән барбер карыйм инде мин. Син башка сценаристларны, әйтик, башка киноларны, кинофильмнарны караганда сценаристка, яисә режиссерга, яисә актерга ничегрәк карыйсың? Шулай теге профессионал буларак карыйсыңмы, әллә гади тамашачы булып игътибар, гади тамашачы булып карап утырасың? Син беләсеңме, ул продукттан, менә шушы ясалган продукттан барса да килә. Әгәр дә сиңа кызык икән, син сценарийның да карамыйсың, кем төшергәндә, ул син алып кирип китә сюжеты белән, и син вот әйбәт булган, менә минем дә менә анда төшәсе килә дип, менә шулай уйлап утырасың. Чөнки анда камера, ниләр, менә ул бит бөтен әйбер барса да бер нәтиҗә күрсәтә. Артист та, оператор да, сценарийсы да, монтажы да, ние дә бөтен әйбер менә шулай. И кайбер фильмнарны теге сыкландыргыч молодцы дип, менә мин теге нәрсә дип аталар ул. Мин исе даже завидую, теге ак зависть белән карыйм. Молодцы, безнекеләр булдырдылар. Һәм гомумән менә безнең артистларыбыз ниндидер үсеш бар икән. Менә беренче каналларга чыгалар. Мәсәлән, җырчылар, җырлыйлармы алар, Малаховта катнашалармы нәрсә. Менә мин шуның хәтле теге менә алар өчен шатланып, безнекеләр молодцы, тырышалар, булдыралар.
Ниһаят татарлар да шушындай каналлардан чыга дип менә шулай карап утырам мин. Мин андан әйбәт җырлыймы ул, начар җырлыймы? Барыбер татарлар менә булдырдылар, ниһаят күрсәтәләр дип. Чөнки менә барыбер көтеп утырасың бит инде. Теге әллә кемнәрне күрсәтеп бетер. Грузиннарны, ниләрне, татарларны, менә шу шей бер әзрәк теге күңелне кырак, конечно. Ә үзең бармыйсыңмы? Гомумән син ачык мондый проектларга? Мин анда ничек барырга икән? Белмим даже. Ну, белмим. Теләк бармы? Карап утыра. Менә монда мин дә баралар идем инде дип шундый теләк белән карап утырасыңмы? Кайбер проектларга. Ну, бөтен ниләренә юк. Шу кайберләр, ой, ничек куркмыйча барганнар икән дип, менә шулай карыйм кайбер. Менә шундый милләт җанлы, милләтпәрвәр безнең Ләйсән Мәхмүтова. Студиябездә хәерле кичләр, кызлар, йолдызлар. Гөлнара яза, тешләреңә керсәм ачуланма исемле җырыгызны җырламассызмы икән дигән, рәхмәт ди. Тешләремә керсәм мин аны Менә шул дүрт юлыңны. Ничек сүзләре? Эй, җәмәгать, менә нидән соң менә шушы кроналардан Ләйсән, искә төшерәм. Тешләремә керсәм ачуланма. Бик сагындым сине, җаным дисәм, кочагыма алып сине кабат. Кайнар хисләр белән бер үпсәм, тешләреңә керсәм ачуланма. Мин бит сине, җаным, бик сагынам, өзгәләнә йөрәк, ымта алмый, сөютларына мин янам. О, тешләреңә керсәм ачуланма. Мин бит сине, җаным, бик сагынам, өзгәләнә йөрәк, ымта алмый, сөютларында мин янам. зур рәхмәт Ләйсән Мәхмүтова. Гафу итегез менә шул. Бик әйбәт Ләйсән. Мәхәббәт тамчылары җырый миңа, ошый җыры ошый миңа. Без менә бөтен репертуарны җырлап чыгабыз Ләйсән. Ләйсән, кинода Әсхәт абый белән уйнаганы бигрәк шәп. Көтәбез ди. Шулай да музыкаль сабантуйга кирәк катнашырга сезгә ди. Татарстан Яңа гасыр телеканалында чыккан музыкаль сабантуй проекты турында сүз бара. Ну, чакырганнары бар, ләкин кай вакыт менә алар бит кай вакыт артистлар авырып китә. Аларның теге тавышлары бетә. Ул банда бит инде живьем бар бер. Гелтонуста булырга кирәк Ул теге кай вакыт просто туры килми. Ләйсән, Әү. безнең тыңлаучыларыбыз бик рәхәтләнеп һәм сине сагынып көтеп алганнар. Һәм мин дә шулай ук. Шул кадәр канәгать бүген әйме бүгенге кичтә бергә менә шулай итеп утырып сөйләшә алуыбыз өчен күп кенә кайбер бик төпле мәгънәле фикерләрең өчен бик зур рәхмәт. Җырларың өчен зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде идеяләр булганда, теләк булганда, нигә соң аларны тормышка ашырмаска? Менә көчләрегез, дәрманыгыз булып торсын һәр чакта да. Мин гел шулай дим. Беләсеңме, теләк булганда адәм баласы таулар күчерергә әзер ул. Мөхәммәд теләк сәламәтлек булсын. Менә шулай гына дип телим мин сиңа. Һәм бик шат сине күрергә. Мин сиңа карыйм да, күзләреңнән ут бөркелеп тора. Әйтәм бит, ял итеп кайткан кеше бөтенләй башка. Тулыландым бүген синең энергияң белән. Рәхмәт. Тамашачыларыбыз да шулай диләр. Вот энергия Ләйсәндә дип язган. Гүзәл исемле тыңлаучыбыз. Чынлап та, энергия ташып Бөтен торсын. артистларда шулай инде алар менә барыбер сәхнәгә. Һәр берсендә төрле энергия алай диме? Мен ярар сезнең колакларыгыз тынмасам, мин шуңа бик шатмын инде. Теге син шундый матур иттереп теге шыпырт кына сөйлисең, мин хамат. Минме шыпырт кына сөйлим? Юк, мин дә качыр сөйлим бит Ләйсән. Рәхмәт. Мин дә барыбер радиода эшләгән мактыйм әле үзеңне. Радиода эшләгән кешеләрнең тавышлары, шушындый теге ягымлы, көндез тыңласаң да тыңлыйсы килә, кичен тыңласаң да тыңлыйсы килә. Теге иртә белән торып, ничек торасыз сез иртә белән халыкны уятыр өчен. Менә иң теге минем үләм әйтәм, ничек кешеләр менә шу вакытта мин бит инде барыбер теге мин наоборот үз нимә кереп барам менә хәзер. Аллага шөкер, миндә иртә торасы юк. Төндә белән яши торган кеше мин. Шуңа күрә миңа кич белән рәхәт, иртә белән миңа авыррак шул. Ләйсән, филармония артистларына сәлам әйт бик күп итеп бездән. Чараларыгызда тамашачылар күп булсын. Алла бирсә. Иң мөһиме, һәр чакта да менә шушы позитивлыгыңны югалтма, ярыймы? Ярар. Саулашабыз синең белән. Рәхмәт. Дусларым, бик зур рәхмәт сезгә.
сәламнарыгызны җибәргәнегез өчен, матур сүзләр яллаган өчен. Барыгызга да матур тормышлар телим. Тыныч, матур, озын, рәхәт тормышлар телим. Бәхетле булыйк. Бүгінгі енді саубулашабыз һәм Ләйсән, сенің язмаңдағы жыр сынама язмыш. Яңғырасын ма? Яңғырас. Әйдәгіз, кеттік. Келесі ұшырашыларға қадар бүгінгі сахнада тапшыруын тәмамлаймыз.